Biz терезе аша чыктык. Мин бик яхшы оператор, мин аны беләм. Ахырдан инде аны көлүп искә алырлык вакыйга булды. Аннары ой дип офитүзинешеп киттем. Сәлам дуслар. Бүген Алтын каләм фестиваленең 2нче этабының соңгы көне. Һәм мин Гыйльметдинова Зәринә каләмчеләрдә әңгәмә алырга уйладым. Киттек. Азалия, Алтын каләм фестивалендә синең иң кызык хис кичерешләрең, мәсәлән, берәр вакыйга килеп чыккандыр. Шуны сөйләп китә алмассыңмы икән? Алтын каләмдә битине быел беренче тапкыр менә 10нчы класска җитеп тә менә беренче тапкыр гына килергә насыйп булды миңа быел. Әлләндә дә мин килергә тиеш түгел идем. Теге берничә көн калагына барасын дип әйттеләр, мәйтәм ярар, барып кайтам, берәр кызыклы нәрсә килеп чыгар мәйтәм дип бардым. Күрдем, бик кызыклы программа, бик мавыктыргыч, кайларга гына алып бармадылар да, кайда гына булмадык. Арып та биттек инде көн ахырына, но шулай да хис кичерешләр бик әйбәт, бик яхшы. Шайтырып көчле оештырганнар өчен оештыручыларга бик зур рәхмәт инде. Һәм иң кызыклы хәл инде теге сәләт лагерьларында да була бит инде теге беренче көннәрдә истә калдырмыйсың үзеңнең бүлмәңнең палатканың номерын. Мәминә булай истә калдыра алмам бит, 2-дә яшәдек инде без. Истә калмады. Кирип киткәнбез шунда 100-нчегә, мен 50-нчегә кирип киткәнмен. Малайлар бүлмәсе булган. Кирдем, әйтәм, карыйм. Әйтәм, безнең бүлмә түгел бу, дип карасам, тегендә малайлар утыра. Шул кызыгышлы инде. Аннары ой дип офитүзинешеп киттем. Кызыклы чиракларга килгәндә, аларсыз да булмый калмый инде. Мин үзем менә беренче тапкыр әлеге фестивальгә килгәч лифтка кирдем. Һәм менә шунда да мин шундый вакыйгага юлыктым. Кирип, төрле кнопкаларга баскалый торгач, лифт ниндидер сәер тавышлар чыгара башлады. Әлбәттә, мин курыктым, ләкин ахыры әйбәт тамамлангач, ахырдан инде аны көлүп искә алырлык вакыйга булды. Шулай. Менә хәзер без дә лифтта басып торабыз. Һәм без һәр 4нче этажга менәбез. Мин Алтын каләм фестивалендә инде 3нче тапкыр катнашам. Узган ел фестиваль уздырылмаячак дигән хәбәр чыккач, бик тә моңсуланган идем. Әмма моңсуланым юкка булган. Менә без кабат бирдә Алтын каләмне тергездек дип әйтик инде. Оештыручыларга зур рәхмәт. Кызыклы хәлләргә килгәндә, алар күп булгандыр инде билгеле. Әмма әле генә искә төшереп булмый. Тик шулай да кызыклы дип бер әйтик инсайт турында сөйли алам. Без узган елларында катнашучыларга мөмкинлек бар иде балконга чыгып, анда сафка суларга. Әмма бу елны менә ниндидер бер сәбәпләр аркасында микән балконнарга чыгып булмый, мөмкинлегебез юк. Без бик моңсуланган идек, әмма хәбәрчеләр турында шулай диләр бит инде. Хәбәрче әрсез булырга тиеш, ишектән кертмәсәләр дә, ул һич вакыт тәрәзәдән керә алырга тиеш диләр. Һәм тышка әйтик балконга без терезе аша чыктык. Шундай бик кыю адым булды ул безнең. Әйтик, мондагы оештыручылар аның турында белсә, бик кызыклы чыкмас инде. Тик шулай да без бик шат идек. Сафка сладык, гүзәл табигатьтә сакландык. Дөресен генә әйткәндә, кызыклы вакыйгалар бик күп булды. Минем көн саен ниндидер шундый кызыклы хәлләр булгалады. Мин үзем шундый кеше, мин үземә проблемаларны тартырга яратам. Кичә безнең күп төрле экскурсияләр булды. Һәм мин безнең кичә көн турында репортаж төшерергә булдым. Һәм шу репортаж вакытында баштап әйтим әле, безнең Нур телестудиясендә без якынча 20 кеше дип беләм, һәм безнең бер оператор. Ул операторны мин үземә алдан ук забронировать итеп дип әйтеп була инде. Ләкин безнең шулай репортаж төшерергә теләүче кешеләр без күп иде. Оператор, монтажер берәү генә иде. Шуңа күрә ул операторны безнең башка кызлар алып тордылар да инде. Мин үзем калдым. Үзем оператор да булып, корреспондент да булып катнаштым инде дисәм була. Шуңа күрә мин үземә видеоларны үзем төшерергә мәҗбүр булдым. Һәм мин бик күп материал төшергән идем, аларның берсе дә сакланмады. Чөнки мин бик яхшы оператор, мин аны беләм. Кичә инде минем бик күңелем төште бу хәлгә, ләкин бүген мин шулай позитив белән искә төшерәм. Яхшы, бик зур рәхмәт. Менә шулай, 3 көн дәвамында күчмә мәктәп кысаларында үткән Алтын каләм фестиваленең катнашучылары үзләренең кызыклы, уңышлы вакыйгалары белән уртаклаштылар. Гомумән, барысы да яхшы искиткеч булган. Сезне беләм мин, Арчан Нур балалар телестудиясе журналисты Гыйльметдинова Зәринә. Киләсе җәйге очрашуларга кадәр